О! Бу бит минем радио бәбием. Эт. Бер. Ölümдә тикшерү. Бер. Ул эшли. Күршеләргә кертеп бирим әле. Күптән түгел аларның бәбиләре туды. Юк, бирмә. Ул минем үземә кирәк. Син зур бит инде. Бер нинди дә зур түгел. Кызганыч. Бәләкәй икәнеңне белмәгән идем. Җитмәсә, саранда икәнсең әле. Былай күренми кебек. Фиксиләр, сез кайда? Хәзер монда. Ник чакырдың? Мин уйларны укып әйтергә өйрәндем. Хәзер ышандык ти. Телисезме исбатлыйм? Мин чыгып торам, ә сез яшерегез. Менә бу төймәне. Мин керәм дә табам. Килештек. Кая яшерәбез? Кая. Әнә, клавиатура астына. Әйдә, алып киттек. Кер! Без әзер. Хәзер уйларыгызны укып әйтеп бирәм. Так. Төймә. Монда. Тадам. Менә сиңа не? Бу туры килү генә булды. Әйдә тагын бер. Теләсәгез, әйдәгез. Берәр хәйлә уйлап табарга кирәк. Верта, сыйныфыбызның иң шибәр кызы. Ул матурлыгын үзе дә белеп еш кына файдалана. Әле хәйләләп тә ала. Мәсәлән, дәрес хәзерләргә ярдәм кирәк булса, аның иң яхшы дусты Y. Һә букчасын күтәреп йөрергә иренсә. Файр, булыш инде. Син шундый көчле, дия башлый тизрәк. Барыбер, ул бөтен малайларга ошый. Y-ка, 0-ка. Миңа дадыр инде. Олай дисәң, Симка миңа күбрәк ошый. Я Вертамы? Әле икесе дәме? Кайвакыт Верта киреләнә. Баш булырга ярата. Шулай да мин төгәл әйтә алам. Ул яхшы дус. Кирәк чакта ярдәмгә килергә әзер. Көзгесеннән аерыла алса билгеле. Әйдәгез, төймәне каләм савытына салыйк. Ә үзебез бүтән урын турында уйларбыз. Уйлагыз. Так. Ага. Менә ул. Тидиш. Симка, син стакан турында уйладыңмы? Юк, мин түгел. Ә мин бөтенләй уйламадым. Ә кем алайса? Так. Димыч, әйдә тагын бер. 100 тапкыр да риза. Бу әйберне күрәсезме? Бу радио бәби. Менә кем аңа ярдәм итә. Ничек инде? Радио бәби әти-әниләргә нәни балаларын күзәтеп торырга булыша. Ул телефонга охшаган 2 өлештән тора. Аларның берсен әни үзендә калдыра, икенчесен сабый йоклаган бүлмәгә куя. Бала кинәт уянып елый башласа, җыйранманың бер өлеше бу тавышны тотып алып радио аша икенчесенә җибәрә. Әни лаган тавышны ишетә дә, баласы янына йөгереп килеп тынычландыра. Ул безне тыңлап торганмыни? Төймәне глобус артына яшерергә кирәк. Әйдә. Кайдасың ул? Так. Ага. Кайдасың инде ул? Төймәме? Ул синең радио бәбиең астында. Сез мине алдадыгыз. Булай ярамый. Ә тыңлап тору ярыймы? Мин шаяртмакчы гына идем. Димыч, син нәрсә? Бәләкәй мәллә радио бәби белән уйнап йөрисең? Мин бәләкәй түгел. Мин аны тикшердем генә. Әнигә илтеп бирим әле. Әни, мин саран түгел. Нәрсә дисең? Радио бәби бәләкәшкә кирәгрәк. Тагын менә булар да аңа. Мондый машина белән уйнарга аңа иртәрәк дип уйлыйм. Булса ни? Ул барыбер үсәчәк. Зур булыр.
Минем кебек. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә